Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Казан Россия ислам дөньясы саммитын каршыларга әзерләнә. Раньше, конечно, саммит такой масштабности не имел. Халыкара чараның быелгы программасы нинди? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Төзелеш материалларына бәяләр кисәгә суга. Бик кыймматланды. Особенно менә агач материаллары ипимәк. Бәяләр нигә арта, аларның кимүенә өмет бармы? Тулырак Нина Хисамдинова. Тулай турагы бар, яшәргә ярамый. В настоящее время непонятно, что происходит. Профессиональ белем бирү эше институтының Тулай турагында яшәүчеләрне сайлау алдында калдырганнар. Ни өчен? Тулырак Рания Абдрахманова. Үз үйіңді, үз күйің болсын үшін тұрап коммунал хуҗалыгы өлкәсен ничек яхшыртырга? Җылылыкка түлибез, үз фочкаларны ачып куябыз. Чөнки бу шартта битен без урамны җылытабыз, шүтче ул шутлый. Белгечләр фикерен Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. Мәскәүдә Россия хөкүмәте йортында Идел буе булгарында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны билгеләп үтү буенча оештыру комитетының беренче утырышы узды. Ул Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хөснүллин җитәкчелегендә үтә. Чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Исегезгә төшерәбез, мөселманнар өчен мөһим вакыйга Идел буе булгарында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу Татарстанда 2022 елда билгеләп үтеләчәк. Төп эшләрнең берсе киләсе елда Казанда җәмигъ мәчетен төзи башлау. Рөстәм Миңнеханов фикеренчә, дөнья җәмәгатьчелегенә Россиядә мөселманнарның ничек яшәвен күрсәтү мөһим. Оештыру комитетының беренче утырышында катнашучыларны видеоэлемтә аша Ментимир Шәймиев тә сәламләде. Идел буе булгарында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңайыннан Россия банкының истәлекле медальләрен, конвертлар һәм кыйммәтле тәңкәләр чыгарга тәкъдим ителә. Финансированием все-таки взять на контроль этот вопрос. Финанслау буенча барлык эшләрне контрольгә алуны сорыйм. Автодор белән без бу хакта инде сөйләштек. Ел ахырына кадәр проект смета документларын карарга кирәк. Юлларның беренче этабын төзеп бетерербез дип уйлыйм. Һәйкәлләрне торгызу буенча мәдәният һәм финанс министрлыкларда эшкә кушылсын. Принятие ислама в качестве официальной религии на добровольной основе стало одним из важных факторов формирования национальной идентичности татар и ряда других народов России. Для нас это не просто юбилейная дата, а дань уважения нашим предкам, определившим жизненный путь народа. Ислам в России стал одной из важнейших составных частей уникальной, поликонфессиональной и многонациональной культуры. Мусульмане, православные и представители других традиционных религий живут в мире и согласии. Очень важно, Марат Жигазянович, нам надо подключить руководителей регионов, чтобы они обратили внимание, действительно разработали свои мероприятия. Это сблизит очень сильно. Это же, ну, по сути дела, мы же понимаем, что это затрагивает души людей. 2 еллык тәнәфестән соң Казан Кабат Россия ислам дөньясы халыкара икътисади саммитны кабул итә. Ул 28-30 июль көннәрендә булачак Казан Экспо мәйданында. Кунаклары катнашында да онлайнда эшлекле программаның төп темалары ислам финанслары, хәләл индустрия, экспортны үстерү. Кемнәр киләчәк? Быелгы 12-нче саммитның үзенчәлеге нидә? Гөлназ Сайфетдинова белә. 28 июльдә Казан Экспо иң зур халыкара вакыйгаларның берсен кабул итә. Инде монда килергә 2500 кунак теркәлү узган. Губернаторлар, чит ил дәүләтләреннән 32 илче бу юлы саммит дәрәҗәле кунакларның күплеге белән үк шаккатыра, әмма алар берсе дә мәйданга ПЦР тест узмыйча керә алмаячак. 60 ил Россиянең 33 төбәге. Барысының да вәкилләре шушы мәйданда очрашачак. Биредә әзерлекнең кызган чагы. У нас идет 90 сессий, да? 90лап сессия узачак. Аның барысына да айрым әзерләнергә кирәк. Тәкъдим итүләр, чыгышлар, зур оештыру эше бара. Төп темаларның берсе ресурсларны аңлап куллану, мәгълүматны, вакытны, азык-төлек, ислам финансларын һәм экологияне.
Ислам модасына да, машина түзелешенә дә урын булачак. Залга инде техникада китерелгән экспозицияләр 40 000 квадрат метр мәйданны били. Менә бу залда 5 000 квадрат метрда хәләл индустрия күргәзмәсе урын алачак. Төркия, Индонезия, Гарәп әмирлекләре, Бахрейн, Казахстан, Кыргызстан, төрле ил җитештерүчеләре зур экспозицияләрне тәкъдим итәчәк. На территории Казан-саммита есть две выставочные экспозиции. Казан-саммит территориясында 2 күргәзмә экспозициясе бар. Машина төзелеше һәм хәләл индустрия буенча. Монда барлык теләүчеләр килә алачак. Алдан Казан-саммит сайтында теркәлергә генә кирәк. Шәһәрдән бушлай автобусларда йөрячәк. Күргәзмәгә тест тапшырмыйча да кирип була. Саммит 12-нче тапкыр уза. Гадәттәгечә бу мәйданда яңа хезмәттәшләр табылыр дип көтәләр. Сейчас есть зона подписания соглашений. Әлегә 30лап килешү турында сүз бара. Төгәл саннар соңрак билгеле булачак. Бу Татарстан белән килешүләр генә түгел, төрле төбәкләр шушында яңа хезмәттәшләр таба. Саммит кысаларында сәүдә сәнәгать палаталары съезды да узачак. Форум 3 көн дәвам итә, аны онлайнда карап булачак. Гөлназ Сыйфетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Төзелеш материалларына якын бара торган түгел, бәяләр көнләп түгел, сәгатьләп арта ди халык. Шуңа эшмәкәрләр һәм төзелеш компанияләре югалтулар кичерә башлаган. Росстат мәгълүматы буенча ел башыннан төзелеш материалларына бәяләр 12%-ка арткан. Айруча металл кыйммәтләнә. Төзелеш белән шөгыльләнүчеләр банкка бурычлы, шуңа хәзер кайберәүләре эшен туктатырга мәҗбүр. Вазгыять үзгәрерме? Төзелеш материалларына бәяләрнең кимүенә өмет бармы? Динә Хисамдинова кызыксынды. Казандагы төзелеш материаллары базарында кеше күп түгел. Соңгы вакытта сатып алучылар кимеде ди сәүдәгәрләр. Бәяләр айруча кисәгә суга башлаган. Менә Расих Хаҗипов алган 6 метр озынлыктагы 7 нарат такта 2500 сумга якын. Ел башыннан төзелеш материаллары кисәк артты ди ул. Элек берсе 190 сум торса, хәзер 340-ка җиткән. Барысы инде. Төзеп бетерә кирәк бит башланган эшне ташлап булмый. Менә пока акча бар, төзебез, аннары туктап торабыз, тагын акча җыябыз инде. Беренче булып бәяләр металлдан ясалган төзелеш материалларына күтәрелә башлый. Узган елның ноябрендә менә монда гипсокартон тотып торучы металл профильләрнең берсе 150 сум торса, бүген аның хакы 250 сумнан башлана. Пачка этого утеплителя в прошлом году стоила 320 рублей, сейчас она стоит в районе 600 рублей. Огач, кирпич, металл гына түгел, җылылык саклау материалларына да бәяләр арткан. Ноябрьдә 5-10% булса, хәзер инде 30-50%-ка ди Дмитрий Скворцов. Кыйммәтләнү товарларны алып кайту өчен чыгымнар түрү материаллары үсүенә дә китергән. Мы сталкиваемся не только с ростом цен, но еще и с дефицитом. Без бәяләр арту белән бәйле товарларның җитми башлау белән дә очраштык. Җитештерүчеләр сатып бетереп булмас дип материалларны аз китерә. Җылылык саклау материалларын китертер өчен 2 ай чиратта торабыз. Әгәр дә бу материаллар стандарт булмаса, 4 айга сузыла. Бу бит төзелеш эшләре дә соңга кала дигән сүз. Сатучылар да азайды әлбәттә. Кемдер кредит алып, очсызрагын сайлый, кемдер төзелеш эшләрен башка елларга калдырырга мәҗбүр. Төзелеш материалларына бәяләр кискен артуга пандемия сәбәпле дип белгечләр. Кеше уйлый инде йортлар саларга. Күп кеше җир алдылар. Стройматериалларны ала башладылар и бәяләр күтәрелә башлады. Шулык ипотека буенча бик күп ипотекага кеше керә, бик күп квартиралар ала и бик күп йортлар салалар. Ул да бәяне күтәрелә. Пандемия аркасында иң шундый главный причина. Яңа торакның хакы арту да шуның белән бәйле. Төзелеш компанияләре килешүләрне иске бәяләр белән төзи. Чит ил белән чикләр ябыла, сәүдә элемтәләре өзелә. Мондый вазгыятьтә кул куелган контрактларны тормышка ашыру бик авыр диләр Татарстан сәүдә сәнәгать палатасында. Каждый выживает. Мәсәлән, һәркем хәленнән килгәнчә хәл итәргә тырыша. Кемдер эшсезрак товар белән эш итә, икенчеләр запасларын куллана, чиста табыш процентын киметеп булмый. Эшмәкәрләр хәзер банкларга бурычлы, шуңа дәүләт тарафыннан ярдәм көтәсе генә кала. Бәяләр яңадан күтәрелергә тиеш түгел. Россия хөкүмәте бу мәсьәләне шишәргә вәгъдә бирде. Моның хакында премьер-министр урынбасары Марат Хөснүллин социаль челтәрләрдә хәбәр итте. Россия хөкүмәте дәрәҗәсендә төзелеш материаллары бәясенең арткан өлешен компенсацияләү турында карар кабул иттек. Металлны читкә сатуга пошлина кертелгән, аннан җыелган акчалар белән алып сатарларның югалтуларын каплаячаклар. Премьер-министр урынбасары сүзләренчә, бу атна ахырына төзелеш компанияләренә ярдәм күрсәтү тәртибе турында карар чыгачак. Динә Хисамдинова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.
Тулай тұрағы бар яшәргә рөхсәт итмиләр. Редакциягә шундый зор белән Ирина Амариева мөрәҗәгать итте. Ул 20 ел буе профессиональ белем бирү белгечләренең квалификациясын күтәрү төбәгара институты Тулай торагында мөдире булып эшләгән. Шушында ук гаиләсе, өч баласы һәм оныгы белән яшәгәндә. 19 июль көнне Ирина Амариева һәм аның вахтада эшләүче хезмәттәшләрен кыскарталар. Шул ук вакытта Тулай торак бүлмәсен бушату турында хатлар ява. Ирина Амариева институт җитәкчелегенең бу адымын законсыз дип саный. Үзе һәм гаиләсе хокукларын яклау өчен прокуратурага да мөрәҗәгать иткән. Проблеманы Рания Абдрахманова өйрәнде. Последние квитанции, но так вот я хожу в Сбербанк и оплачиваю за проживание. Җәен Тулай торак бүлмәсе өчен 4 кышын институтка 10 мең сум акча түләп торам ди Ирина Амариева. Һәм соңгы 20 ел буе шулай икән. Ул профессиональ белем бирү белгечләренең квалификациясын күтәрү төбәгара институты Тулай торагында яши. Оешманың мөдире булып эшләгән. Практически 20 лет я отработала на одном месте. Бер урында 20 ел диярлек эшләдем. Җитәкчелек тарафыннан бер генә кисәтү дә, бер генә шелтә дә алганым юк. 19 июльдә эштән кыскарттылар. Фатир мәсьәләсе исә ярты ел элек үк баш калкыта. Декабрьдә Халисов урамы 26 йортта урнашкан Тулай торакта яшәүчеләрдән институт җитәкчелеге бүлмәләрне бушатуларын сорый. Тик Ирина Амариева сүзләренә караганда сәбәбен аңлатмыйлар. Хәзер Иринаның үзенең дә, балаларының да барыр урыны юк. Менә ул профессиональ белем бирү үсеше институтының Тулай торагы. Күргәнегезчә ул 3 катлы, кирпечтән карап тырышкан нык кына бина, әле ул 1967 елда гына төзелгән. Хәзерге вакытта Тулай торакта 35 бүлмә бар һәм әлеге бүлмәләрдә инде ярты ел дәвамында беркем дә яшәми диярлек. Нынешнее руководство сейчас. Ирем институтта проректор булып эшләгән вакытта яшәр урыныбыз юк иде. Элекке җитәкче шушы бинаны тәкъдим итте. Килешү төзедек тә, монда пропискага кирдек. Ирина Амариеваның милекче булуы турында бер генә документы да юк. Бүлмәләр хосусыйлаштырылмаган, аренда килешүе дә төзелми. Хәзер суны эзәбез, аш бүлмәсен ябабыз дип тә кисәттеләр ди Ирина. Аның сүзләренә караганда, мондый кырыс чаралар кыскартылган эшчеләр хезмәт хакын сорап килгәч башлана. Мы работали сутки через трое. Без бер тәүлек эшләп 3 көн ял итә идек. Тик төнге сменалар бәйрәм көннәрендә эшкә чыгуыбыз өчен дә законлы түләмәгәннәр икән. Хезмәт инспекциясына мөрәҗәгать иттек. Не было в то время праздничных, ночных. Ул вакытта төнгө өчен бәйрәм көн дигәннәрне белмәгәнбез. Ә бит монда кеше күп яши иде. Без бит инде аларны күзәткән, җитәкчелеккә шундый дәвабыбыз бар. Җитәкчелектән җавап ала алмагач зарлары белән элеккеге хезмәткәрләр прокуратурага да хезмәт инспекциясенә дә мөрәҗәгать иткән. Казанның Совет районы прокуратурасы хәзер әлеге эшне тикшерә. Чынлап та эшчеләрнең берлешенә хезмәт хакы тиешенчә түләнмәгәнме? Кыскартылган хезмәткәрләр ул акчаларны кайтара алырмы? Ә Ирина Амариевага ни өчен бүлмәсен бушатырга кушканнар? Тулай торакны ябырлармы? Бу сорауларны без институтның Мәскәүдәге баш офисына юлладык. Җавапны безгә язмаша җибәрделәр. Россиянең мәгариф министрлыгына караган объектларны террорчылыктан саклау таләпләре буенча вахтада торучыларны кыскартып шәхси сак оешмасы ялладык. Барлык хезмәткәрләр закон тарафыннан каралган түләүләрне алды. Ирина Амариева соңгы вакытта Тулай торак бинасында яшәүче бердән-бер хезмәткәр иде. Корылма төзелгәннән бирле капиталь ремонт ясалганы юк. Хәзер бина авария хәлендә һәм аны алга таба файдаланып булмый. Тик ни өчен бинаның авария хәлендә булуы һәм анда яшәргә ярамаганлыгы турында хәзер генә билгеле булган соң. Институтның Казан филиалыннан җибәрелгән хатта Ирина Амариевага 23 августында калмыйча бүлмәне бушатырга кушылган. Күрсәтмә үтәлмәсә институт судка мөрәҗәгать итәргә җыена. Без вакыйгаларны алга таба да күзәтеп торачакбыз. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов хукук саклау органнарына кешеләрне финанс пирамидаларына җәлеп итүгә бәйле шикаятьләрен тикшерергә кушты. Бу хакта бүген Татарстан президентының матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова җиткерде. Рөстәм Миңнеханов министрлар кабинетында узган киңәшмәдә дә финанс структурасы лидерларын җаваплылыкка тарту үтенече белән язылган гаризаларга игътибарын юнәлтә. Шикаятьләрдә финанс пирамидалары кешеләрне җәлеп итә, акча җыя һәм алга таба түләүдән баш тарта диелә. Сүз шул исәптән Финико компаниясе турында да бара. Хәзер республика буенча Эчке эшләр министрлыгына зыян күргән кертемчеләрдән гаризалар килә. Республика президенты хукук саклау органнары җитәкчеләренә финанс төркеме гамәлләренә хукукый бәя бирергә кушты һәм шулай ук берләшүне оештыручыларның проблемаларын хәл итү рәвеше асында гражданнарга яңа финанс структурасына керергә тәкъдим итүләренә игътибар итәргә кушты. Татарстанда фатир алганда алданган өлешләп түләүчеләрнең 80% быел сентябрь ахырына кадәр тороклы булачак. Бу хакта бүген республиканың өлешләп түләүчеләргә ярдәм итү фонды башкарма директоры Иван Новиков хәбәр итте. Хәзергә Татарстанда шундый 1971 алданган кеше бар. Быел Казанда проблемалы 7 йортны төзеп бетерү өчен 9 миллиард сум акча булып бирелгән булган. Суманың 3тән 1 Татарстан бюджетыннан.
Вообще вопрос восстановления прав обманутых дольщиков. Алданған өлешләп түләүчеләрнең хокукларын кайтару мәсьәләсе Татарстан президентының шәхси контролендә. Төзелеш эшләре белән тулысынча фонд шөгыльләнә. 7 объектта бүген эшләр бара. Хәзер 175 мең квадрат метр торак төзелә. Алданған өлешләп түләүчеләрнең икенче дулкынына фатир биреп бетерсәк, киләсе елга 3 кенә проблемалы йорт кала. Татарстанға Спутник Лайт вакцинасының бірінші партиясы қайтты. Ол Спутник Виның бір компонентлы жеңілейтілген варианты. Аның икенче дозасын ясату керек ме? 13500 дәнәдә Спутник Лайт бүген республика сырхауханәләренә таратыла. Демәк, тиздән вакцина прививка кодату пунктларында барлыкка килергә тиеш. Спутник Лайт вакцинасын беренчеләрдән булып коронавирус белән авырып 6 ай узганнарга ясатырга киңәш ителә. Прививкага яшәгән адрес буенча сырхауханәгә мөрәҗәгать итеп һәм 122 номерына шалтыратып алдан язылырга мөмкин. Соңғы тәулектә Россиядә тагын 20770 кешегә коронавирус диагнозы куелган, иң күп авыручылар Мәскәүдә. Анда ковид йоктыручылар 2600-дән артык, Мәскәү өлкәсендә 2161, Санкт-Петербургта 2000-гә якын, Башкортстанда 253 очрак. Татарстанда соңғы тәулектә тагын 51 кеше коронавирус белән авырый башлаган. Аларның 16-сы хастаханәдә, калганнары өйдә дәвалана. Соңғы тәулектә 4 кешенең үлүе билгеле булды. Бу 2 ир-ат, 2 хатын-кыз. Республикада 738 меңгә якын кеше коронавирустан вакцина ясатқан, шуның 496 меңнән артыгы икенче дозасында. Ключищеда Маркиз Паулуччының юке Алейсын коттедж бистәсе төзү өчен юк итәләр. Татарстан прокуратурасы тарихи комплексны сатканда нинди закон бузуларын ачыклый, кемгә җинаять эше яный? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Күп катлы йортларда кем хуҗа, анда яшәүчеләр мәллә идарәче оешмамы. Бүген Волга клубы белгечләре утырышында трак коммуналь хуҗалык өлкәсен халыкка якынрак итү хакында сөйләштеләр. Ел башыннан бу өлкәгә зарланып, халык контроле порталына 3000-нән артык мөрәҗәгать килгән. Төп проблемалар счет фактуралардагы югары бәяләр һәм хезмәт күрсәтү сыйфаты. Вәзгыятьне ничек яхшы якка үзгәртергә? Фәрүзә Мәҗитова белгечләрен тыңлады. Все это обсуждают. Җәмгыятьтә иң күп сөйләнелгән, бәхәсләшкән темаларның берсе ул чыннан да торак коммуналь хуҗалыгы өлкәсе. Бүгенге сөйләшүгә шушы тармак белгечләре чакырылган. Министрлык вәкилләре, идарә компаниясе җитәкчеләре, контроль, күзәтчелек итүчеләр. Иң төп мәсьәлә түләүләргә кагыла. Части коммунальной сферы. Проблеманы хәл итү өчен диалог кирәк. Кешеләр бу система ничек оештырылганны белергә тиеш. Дәүләт исә халыкның теге яки бу хезмәт өчен күпме түли алуын билгеле бер шик барлыгын аңларга тиеш. Экспертлар белдерүенчә, торак коммуналь хуҗалык өлкәсендәге проблемаларны хәл итүне халык җилкәсенә генә аудару дөрес түгел. Дәүләт ярдәме дә кирәк. Бүген искән абонент ремонт дип әйтәбез, капремонт булмаган йортлар бездән бик күп. Аның инде икләтә сорауга узган йортлар бар. Шуңа күрә монда халыкның гына үзенең акчасы җитеп тә бетми. Ул аның өчен авыр да кирәк бюджеттан билгеләргә бу юнәлештә өстәмә акча. Именно бу проблеманы тиз арада хәл итәргә кирәк. Халыкка сайлау мөмкинлеге тудыру шарт диләр. Торак йортлар белән идарә итүчеләр арасында көндәшлек булса, хезмәт күрсәтү сыйфаты да артачак. Әлегә бездә канәгать булмаган халык идарә компаниясын алыштыра башласа, айлар, елларга сузыла, я бөтенләй барып чыкмаска мөмкин. Для того, чтобы улучшить коммуналь өлкәдә программаны үтәгәндә бәяләрне нәрсәдән чыгып билгелиләр, дәүләткә бу юнәлештә тикшерүне арттырырга кирәк. Төзелеш, монтаж эшләрен башкарганда нинди резервлар бар, моңа игътибар юнәлтү зарур. Нәтиҗәдә аварияләрне киметеп булыр иде. Күп катлы йортка кем хуҗа икәнен дә ачыклау кирәк дип белгечләр. Чөнки халыкның күпчелеге үзен фатирда гына хуҗа дип саный. Йорт тирәсендә аларның эше юк. Идарә компанияләре милке дип исәпләү гадәткә кергән. Кем территориясе каян башлануын аңлау кирәк. Только диалог. Только открытый, честный разговор. Хезмәт күрсәтү сыйфатын яхшырту өчен бу өлкәне халыкка тагын да ачыграк итәргә кирәк. Һәр җирдә көндәшлек булырга тиеш. Һәр кеше үз кесәсеннән түли бит. Шуңа чын профессионалларга юл бирергә иң яхшы слесарь, ишек алды җыештыручылар эшләргә тиеш. Һәр тиеннең кая киткәнен белеп тору өчен махсус электрон сервис булдырырга тәкъдим итәләр. Фатир хуҗалары белән махсус килешү төзеләчәк. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. 2016 ел белән чагыштырганда быелгы сайлауда видео күзәтү камералар 2,5 тапкырга күбрәк булачак. Алар бөтен ил буйлап 80% сайлаучының хәрәкәтләрен теркәп барачак. Бүген бу хакта күзәтүчеләрне укытуга багышланган түгәрәк өстәл утырышында җиткерделәр. Быел аларның эшен тагында ачык һәм төгәл оештыру өчен махсус видео экранда әзерлиләр. Аннан сайлау барышын онлайн күзәтеп булачак. Бүген Татарстанда 5000 күзәтүче сайлауга әзерлек курсларын узган инде. Алар үзләрен стресс вакытында ничек тотарга, техник чаралардан ничек файдаланырга, кешеләр белән дөрес аралашырга өйрәнә.
Россия Үзәк сайлау комиссия тарафыннан тағы бір яңалык кертелде. Алар инде шушы күзәтүчеләрнең эшен бик кирәкле һәм сайлауларга аларның нәтиҗәләренә bir нинди дә шик калмасын өчен тагы да bir уңай шартлар тудыруга юл салдылар. Ул да булса, менә безнең видео күзәтү була инде. Күзәтүчеләр хукукый яктан тыш, үзләренең эмоциональ яктан да әзер булырга тиеш дип без өйрәтәбез. Төрле ситуацияларга кертеп, күзәтүчеләр фейк информациясын айыра белергә тиеш һәм шулай итеп дөрес карар кабул итәргә тиешләр. Казанда бәйсез дәүләтләр берлеге илләре уеннарының ачылу һәм ябылу тантаналары Универсиада авылындагы Әләмнәр аллеясында узачак. Санитар-эпидемиологик вазгыять белән бәйле рәвештә шундый карар кабул ителгән. Татарстан хөкүмәте уеннар вакытында коронавируска каршы гамәлләр планын раслады. Рөстәм Миңнеханов рәислегендә узачак республика оештыру комитеты утырышында әзерлек турында сөйләшәчәкләр. Исегезгә төшерәбез, БТБ илләре уеннары Татарстан башкаласында 4 сентябрьдән 11 сентябрьгә кадәр узачак. 10 илдән 1000 спортчы килер дип көтелә. Спортның 16 түрендә 180 комплект медаль уйнатыла. Ярышлар Казанның төп спорт объектларында үтәчәк. Транспорт карталарын тулыландыру пунктларының ябылганнары урнына терминаллар урнаштырылган. Исегезгә төшерәбез, июль уртасыннан башкаладагы 620 ноктаның 46-сы эшен туктаткан иде. Бу транспортный карта җәмгыятенә булган бурычлар белән бәйле. Ябылган пунктларның күбесе метрода. Хәзер алар урнына 13 терминал урнаштырылган. Бу хакта эшлекле дүшәмбе утырышында хәбәр иттеләр. Бу ел башкалада өстәмә 2400 машина кую урыны булдырылачагын да иттеләр. Алар аерым юл участокларында оештырыла. Паркинглар өчен түләүдән бу елның ярты елында алынган крем 38 миллион сум. Түләүләр санына караганда куелган машиналар күбрәк. Бу бердән транспорт чараларын түләүсез 15 минутка калдырып туру белән бәйле. Номерларны яшерү проблемасы да кала. 6 айга 11 мең шундый очрак теркәлгән. Узган ел ахырында башкалада машинаның номерын салдырганчы һәм аннан соң фотога төшерү җайланмалары куелган иде. Нәтиҗәдә 160 административ эш ачылган. За последний год соңгы елда парковкаларга номерсыз машиналар кую очраклары артты. Көне буена калдыралар, башкаларга комачаулыйлар. Кагыйдә бузучыларны фотога теркәп бару әле тәҗрибә буларак кертелде. Транспорт хуҗалары штрафны почта буенча ала. Бу эшне ЮХИДИ белән берлектә дәвам итәчәкбез. Катгый таләпләр кабул ителмичә тәртипсезлекне бетереп булмаячак. Алар моңа шанмаса да хыяллары тормышка аша. Хәзер 4 яшьлек Эльмир Шаһивалиев яшьтәшләре белән балалар бакчасына йөри алачак. Исегезгә төшерәбез, март айында без Баулыда яшәүче гаилә турында сюжет күрсәткән идек. Кичкенә Эльмирның йөрәге уң якта урнашкан. Америкада операция ясатыр өчен Шаһивалиевларга тиз арада 20 миллион сум акча кирәк иде һәм менә сезнең ярдәм белән бу сумма җыела. Бер айлык алар Бостонга оча. Шушы көннәрдә сабыйга катлаулы операция ясыйлар. Филиза Хәмидуллина бүген зур сынаулар аша узган гаилә белән элемтәгә чыгып хәлләрен белеште. Эльмир Шаһивалиевның йөрәгендә тайпылышлар барлыгын табиблар аның әнисе йөкле чакта ук белә. Малайга 1 яшь тулгач, Казанда йөрәк кан тамырларын күчереп утырту буенча катлаулы операция ясыйлар. Шуннан соң Эльмир гел дарулар эчеп яшәргә мәҗбүр. Аның бер тапкырда балалар бакчасына барганы юк. Безнең диагноз редкий дип шутланыла, декстрокардия. Кешеләрнең битендә сул яклап йөрәк, аның получается уң яклап йөрәге урнашкан. И шуның белән еще комбинированный пороклары күп йөрәгендә. Ул инде менә күп уйнаса, аның иреннәре зәңгәрләнә, хәле бетә, одышкасы барлыкка килә. Тирли инде бик, аяк-куллар суык, һәр вакытта да җылы киенеп йөри. Россия табиблары Эльмирга чираттагы операцияны ясарга алынмый, бик катлаулы очрак диләр. Гаилә Америка табибларын эзләп таба. Әмма Бостонда операция ясатыр өчен 20 миллион сум акча кирәк була. Шаһивалиевлар ул вакытта ярдәм сорап безгә дә мөрәҗәгать итте. Бөтен ил белән 3 ай эчендә тиешле сумма җыела. Сборны башлап җибәрү белән безгә шуның хәтле күп кеше ярдәм кулын сузды. 3 ай ярым эчендә без 19 миллионнан күбрәк акча җыйдык. Шуның 3 миллионын безгә фондлар ярдәм итте җыешырга. 13 июльдә Эльмирга катлаулы операция ясадылар йөрәгенә Бостонский балалар больницасында. Шушы көннәрдә Эльмирга операция ясыйлар. Инде берничә көннән сабыйның әнисе табибларга һәм татарстанлыларга социаль шелтәләр аша рәхмәтен белдерә. Операция безнең 8 сәгатьтән артык булды. 2 көн реанимациядә ятып, 6 көн палатада яткачтан безне больницадан выписывать иттеләр. Без әле восстанавливаемся. Врачлар
бик канәгать ясалган операциялары белән. Без бик шат Илмирның әлегсе состояниесе белән. Шуңа күрә һәрбер битараф булмаган кешегә рәхмәтебезне әйтәсе килә. Рәхмәт барыгызга да безнең теләгебезне тормышка ашырганыгыз өчен. Хәзер Илмир клиникада дәвалану уза. Әти-әнисе дә аның белән. Әгәр бар да яхшы булса, август башында алар Баулыга өйләренә кайтырга планлаштыра. Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Большая перемена зур тәнәфес бәйгесе җиңүчеләре Татарстанга кайтты. Казан халыкара аэропортында уларны каршы алучылар арасында республиканың яшьләр эшләре министры Дамир Фаттахов та бар иде. Исегезгә төшерәбез, зур тәнәфес бөтен Россия конкурсының 2нче сезонында 700-гә якын бала катнашты. Шуларның 8-е яшь татарстанлылар. Алар төрле шәһәрләрнең 5нче, 7нче сыйныф укучылары. Малай кызлар финалга Артек халыкара балалар үзәгенә барды. Бәйге нәтиҗәләре буенча 303 җиңүче арасында безнең 5 кыз да бар. Алар көзен зур тәнәфес махсус поездында хыялдагы сәяхәткә кузгалачак. Поезд Мәскәүдән Владивостокка кадәр һәм кире бөтен илне әйләнеп кайтачак. Большая перемена – это новый проект. Зур тәнәфес ул яңа проект Россия мөмкинлекләр иле. Бу бала кайда гына, нинди шартларда гына яшәсә дә, бер үк төрле мөмкинлекләр тудыра торган проект. Без бу яңалыкны ишеткәч, чын күңелебездән бик сөендек. Үзебезнең кызларыбыз белән горурландык. Чөнки бу безнең беренче кызыбызның гына җиңүе түгел. Узган ел бу конкурста безнең олы кызыбыз җиңү яулаган иде. Бу ел икенче кызыбызга Артекка бару бәхете иреште. Бәхете тәтеде. Һәм ул бу конкурста җиңеп кайту бәхетенә иреште. Без бик шат. Мин бу конкурста катнашуына бик шат һәм мин Артекта большая перемена белән заданиялар һәм проектлар эшләдем дә һәм мин җитдем. Большая перемена безгә бик күп мөмкинлекләр бирә. ТНВ телеканалы яңа сезонга әзерләнә. Бүген зур студиядә иске диварларны куптара башладылар. Аларга инде 60 елдан артык. Әлеге агай ширлек һәм такталарны 59-нчы елда Казан телевидение студиясе ачылганчы урнаштырган булганнар. Элек бу диварлар декорацияләр белән капланган иде. Хәзер аларны алдылар. Студия тагында зурайды һәм киңәйде. Ремонт эшләреннән соң тапшырулар яздыру өчен яңа мөмкинлекләр булачак. Программаларны тагында тасвирлырак итү максатыннан махсус видео модульләр урнаштырган ниятлиләр. Эшләр быелның ноябрендә төгәлләнергә тиеш. Бүгенгә кадәр ТНВның зур студиясендә дистәләгән тапшырулар яздырыла иде. Киләчәктә яңа проектлар да барлыкка киләчәк. Реставрация, реконструкцияны башладык. Декорацияларны үзгәртергә вакыт килде. Безнең яңа оформлениеларга бик күп видео модульләр, яңа материалларны использовать итәбез. Шуңа күрә сүрәтләр ачыграк һәм кызыграк булачак. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән сау булыйк. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сезне Гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе кирәк икән сузмагыз. Данил мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бу артык июль азагына кадәр китереп бирү фатирга кадәр меңгерү һәм җыю бушлай. Шкаф купеның 3D проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил мастер телефон 260-766. Әміне хәзір һава торышы турында. Җөмһүриятебездә комфорт һава торышы урнашты. Менә киләсе тәүлектә дә Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы азынакайда болытлы һава, яңгыр явачак, 23 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы урыны белән яңгыр, температура 23 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр җылылык 22 градус. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта урыны белән кыска вакытлы яңгыр явачак 23 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа Чүпрәлдә шулай ук яңгыр, температура 26 градус. Чистая Нурлат Мамады Ширмешәндә болытлы, явым-төшемнәр 24 градус җылы. Төнлә республикабызда 12-15 градус җылы. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, көндез 23-25 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 56%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.